ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Аллаһ Субхану ва Тааляны мактыйбыз, зурлыйбыз, данлыйбыз барча биргән нигъмәтләре өчен. Һәм инде түребездән чыккан салават шәрифләр дә сөекле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм рухына барып ирешсә иде. Һәм инде беренче чиратта инде менә рәхмәт әйтәсем килә Әмир хәзрәткә дә, сезгә дә, чөнки менә нинди генә гыйбадәт вакыты якынлашмасын, аның турында өйрәнү, белү һәм инде кызыксыну һәр мусульманның бурычы булып тора. Хәтта безнең Ханафи мазхабында галимнәр хаҗның шартына менә шушы хаҗның тәртибен, хаҗ кылу йоланы ничек үтәргә, нинди әркәннәре бар, нинди ваҗибәтләр бар, шуны белү хаҗның шартына да керткәннәр. Әйе, ул бүтән мазхабларда да инде мустахаб гамәл булып тора, әмма безнең Ханафи мазхаб галимнәре менә ул гыйлем алуны, әгәр дә хаҗга барасың икән, шушы хаҗ хөкемнәрен өйрәнү шарт итеп тә куйганнар. Без әле ул шарт турында әле сөйләшербез дә. Иң беренче инде шушы дәресләрдә без алып китербез хаҗ кылуның менә бу динебездә динебезнең бишенче әркәне булуы, аңа дәлилләр китеребез, аннары сөйләшербез хаҗ кылуның фазыйләте, хаҗ кылдык икән инде безгә нинди әҗер каралган, нәрсә алачакбыз хаҗ кылып, шуның турында кайбер аятлар, хәдисләр алып китербез. Аннан соң инде сөйләшербез хаҗ ничә төргә бүленә, ул бит өч төргә бүленә, шулай бит. Кайсысын инде хәерлерәк безнең өчен кылырга. Аннан соң инде сөйләшербез гомра кылу, чөнки без тәмәтту булачак. Аңа күрә иң беренче гомра кылуны өйрәнербез. Аннары гомра кылганнан соң инде хаҗның әркәннәрен, ваҗибәтләрен, аннары сөннәтләрен карап китербез. Һәм аннан соң инде сөннәт гамәлләрен. Аннан соң инде башыннан ахырына хәтлек ничек итеп хаҗ кылына, дини яктан инде сөйләрбез. Аннан соң инде вакыт калса, без дөньяви яктан да карарбыз, чөнки менә күп сораулар килә, менә хаҗ бит инде комбинированный бар, стандарт бар, шулай бит инде. Аннан соң инде вип бар, нәрсәләре белән аерыла. Дөньяви яктан да кайбер сорауларны алып китербез. Ягъни үзебез белән нәрсә алырга, нинди дару алырга, ничә кием алырга дигәндәй. Һәм инде менә кемнең ихрам бар, иртәгесе көнгә ихрам бер-ике кеше алып килсә, шулай хәерле булыр, чөнки абыйларга өйрәтәчәкбез ничек ихрамны киергә, рида белән изар, менә ике ак чүпрәк ничек аны дөрес итеп бәйләргә, ничек итеп җилкәләрне дөрес итеп ачык калдырырга. Бүген инде менә үзем алырмын дигән идем, онытылган, әле килгәч кенә искә төште, шуңа күрә иртәгә берәрегез кем быел хаҗга бара, ул алып барса яхшы булыр иде, чөнки аны дөрес итеп бәйләү, шулай ук хаҗ кылу йолаларын инде сезгә җиңеләйтәчәк. Без инде хәзер иң беренче сөйләшә башларбыз. Менә хаҗ кылу ул динебезнең бер әркәне булып тора, чөнки ислам дине барчабыз да беләбез, укыганда өйрәндек, биш әркәннән, биш нигездән тора дидек. Шулай бит һәр мусульман кешесе, әгәр дә ул үзен мусульманга саный икән, шушы биш нигезне үтәргә тиеш. Һәм шуның берсе хаҗ дидек. Ягъни гомерендә бер тапкыр үтәлә торган хаҗ гамәле бик җитди карала, чөнки гомердә бер үтәлә. Кеше инде ничә еллар буе акчасын туплый, шулай бит, әзерләнә. Һәм шуңа да аны менә төгәл итеп, Аллаһы Тәгалә кабул итерлек итеп кылыр өчен ул инде бөтен тәртибен өйрәнергә бурычлы. Иң беренче дәлил булып тора Имран сүрәсенең 97 аяты. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Валиллаһи алан-нас хиҗҗул бәйта ман истатаа иләйһи сәбила" ди. Аллаһ ризалыгы өчен ди, һәр мусульманга Аллаһ йортына ди, хаҗ кылыр өчен гыйбадәт кылу нәрсә ди? Фарыз булды ди. Һәм инде икенче хәдистә килә Бухари һәм Муслим җыентыгында: "Бунияль ислам галя хамс" ди, "Ва фихи ва хаҗҗул бәйти". Без ни ислам дине биш нигезгә нигезләнә ди, биш әркәннән тора ди, һәм бишенчесе шуны Аллаһ йортына хаҗ кылу диде. Ягъни теге вакытны нитер русча әйтсә эконом итер өчен бөтенесен зикер итмибез. Шуңа күрә хаҗны гына әйттек. Һәм инде өченчесе иҗма. Галимнәрнең бердәм фикере буенча хаҗ безнең һәр мусульманга ул фарыз булып тора. Һәм кайсы мусульманга фарыз, без аны алып китербез, аның шартларын, кемгә ул фарыз була. Хаҗның фарыз була торган шартлары да бар. Һәм менә бу гомергә бер тапкыр кылына дидек бит инде, аңа шулай ук дәлил китерә китәсе килә. Менә Ибн Аббастан килә торган хәдистә, бу Абу Дауд җыентыгында килә, сахих хәдисләрдән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте дә, һәрбер кешегә хаҗ кылу фарыз була дигәч, аннан сорадылар: "Я Расулуллаһ, эй Аллаһның илчесе ди, әл-хаҗҗу фи кулли сана ау марра вахида ди. Без ди ел саен хаҗ кылырга тиешме, яки инде гомеребездә бер тапкыр гынамы ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху шулай эндәшмичә тора, аңа тагын сорыйлар, эндәшмичә тора, тагын сорыйлар. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә ди? Бәл марра фәмән зада фәһуа татавву ди. Гомерендә ди бер тапкыр гына кылу ди, аның өстендә фарыз ди. Ә аннан артыгын кылу инде, ул ди инде нәфил хаҗдан китә ди. Ягъни өстәмә хаҗдан, өстәмә әҗердән китә. Һәм инде икенче хәдистә килә, ул безнең Муслим җыентыгында килә. Я юһәннәс ди, эй кешеләр ди, кад фурида алейкумул хаҗ фахаҗҗу ди. Эй кешеләр ди, сезгә ди хаҗ кылу ди фарыз кылды ди, фарыз булды ди, шуңа күрә хаҗ кылыгыз ди. Һәм тагын теге риваятькә кайтабыз. Фақаля раҗул һәм анда утырган бер кеше тора да, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сорый: "Ә ам я Расулуллаһ ди, һәр елнымы ди хаҗ кылыргамы ди Пәйгамбәр саллаллаху алейһи сорый шушы кеше. Фәсәкәтә хәтта калаһа сәләсә һәм Пәйгамбәр эндәшмичә тора. Өч тапкыр бу кеше кабатлый. Һәм нәрсә ди? Фәкаля Расулуллаһ ләү культу нәгам ләвәҗәбту вә ләмәстәтәгътум ди. Нәрсә ди? Әгәр дә әйе дип әйтсәм, сезгә ваҗиб, ягъни фарыз хөкеменә күчер иде ди. Шуңа да әйттем дип, булдыра алсагыз гына дип, ягъни гомергә бер тапкыр дип. Шуңа да менә бу күрсәтә хаҗның фарызлыгы һәр мөселман кешесе сәламәт булса, аның хаҗга барырга мөмкинчелеге булса, матди яктан гаиләсенә калдырырга, ул гомерендә бер тапкыр инде хаҗ кылырга бурычлы булып тора Аллаһ каршында. Әле хаҗ кылуның дөньяви яктан да ди, һәм инде ахирәткә дә нинди файдасы бар соң? Ягъни нинди фазыйләте бар, нинди үзенчәлеге, өстенлеге бар хаҗ кылуның башка гыйбадәтләргә караганда. Моңа инде бик күп хәдисләр килә, без кайберләрен алып китербез. Менә беренчесе Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, нәрсә ди? Ул инде барыгыз да белә. Ул хәдисне шулай бит инде аны телдә бик, бик күп ишетелә. Мән хаҗҗа фәләм ярфуз ва лам яфсук раҗаа мин зунубихи ка яуми валадатху уммуху ди. Әбиләр әйтәләр бит, анадан туган бала булып кайталар дип. Шулай менә бу хәдистә нәрсә ди? Кем дә кем ди? Хаҗ кыла икән ди, һәм валам ярфуз. Ягъни бозык сүзләр сөйләмә, талашмаса, кешене рәнҗетмәсә, эртешмәсә, төртешмәсә һәм нәрсә ди? Икенче валам яфсук. Фиск, ягъни бозык гөнаһлы гамәлләр кылмаса. Хаҗга барып та гөнаһлы гамәлләр кылып була. Шулай бит. Анда ачуың чыкса, кемнер сугып егып та була, кемнең нәрсәсен урлап та була. Анда гөнаһ ишекләре шулай ук ачык. Һәм шуңа күрә шарт телне дә башка әгъзаларны да гөнаһтан саклау. Шул вакытта Пәйгамбәр саллаллаху әйтте ди, нәрсә ди? Анадан туган бала кебек чистарынып кайтыр ди. Һәм менә бу ярфуз ва лам яфсук. Ягъни бозык сүзләр сөйләмәү, кеше рәнҗетмәү һәм гөнаһлы гамәлләрдән тыелу бик мөһим. Ягъни мин аны ел саен хаҗиларга шушы дәресләрне биргәндә дә, хаҗга барганда да әйтәм, нәрсә дип, хаҗ ул сабырлык дим. Менә бөтен нәрсәгә караганда да хаҗ ул сабырлык. Ни өчен? Чөнки әлхәмдулиллә хәзер инде элеккеге шикелле хаҗ авыр түгел. Ә бөтен русча әйтсәк, условияләр инде тудырылган. Әмма шуңа карамастан да кеше нишли үзенең хаҗын, әҗерен киметә, кайбер вакытта гомумән боза. Нәрсә белән? Сабырсызлык белән. Кемгәдер автобус ошамый, кемгәдер гостиница ошамый. Кемгәдер һава торышы ошамый, кемгәдер кырыенда иптәше ошамый, яки бүлмәдәше ошамый, кемгәдер инде дөге белән тавык ошамый. Һәм шуның белән нишли? Зарлана башлый. Раф, бозык сүзләр сөйләмәскә дидек бит. Ягъни, нитә, тегене сүгә, моңа зарлана, тегенең белән талаша. Хәтта болай шундый ситуация, хәтта хаҗилар сугышалар иде. Шундый ситуацияләрдә булгалады. Минада ихрамда килеш, хәтта бер-берсенә э, нитәләр иде. Русча инде угроза була, татарча ни яныйлар ие. Ихрамда булмаса, мин сине бирәем инде кирәгеңне дип. Менә шуңа дәрәҗәгә җитә. Шуңа күрә иң беренче чиратта хаҗ ул сабырлык. Сабыр булырга кирәк. Андагы кешеләргә дә, андагы һава торышына да, әйе, андагы бөтен кеше әдәпле дә түгел, андагы бөтен кеше шундый теге чисталыкны саклаучы да түгел. Менә хаҗда күргәнегез бардыр, анда полигоннан кайткан шикелле кайтасың, мина э, ни, Зулхиҗҗәнең 12-нче, 13-нче көннәрне. Чөнки төрле дәүләттән, төрле җирдән килгән кешеләр бар. Алар бәлки инде аларның илләрендә теге чүп савытлары юктыр. Аңа күрә һәм шуны күреп кеше инде фу ди, тегеләй ди, былай ди инде зарлана башлый, шуны да карый алмыйлар, тегеләй алмыйлар. Шуңа күрә иң беренче менә истә калдырыгыз, анадан туган бала кебек кайтыр өчен Пәйгамбер саллаллаху шарт куйды. Нәрсә? Зарланма, бозык сүзләр сөйләмә һәм тән әгъзалары белән гөнаһ кылмау. Әгәр дә без менә 400 мең, 500 мең түләп барабыз икән, виплар вообще миллион түли шулай бит. Шуңа хәтле акчалар тотып, Кемдер инде күп итеп дарулар эчеп, сәламәтлеген итеп, анда уколлар кадап инде хаҗ кылам дип бәреп теләп бара икән, шуңа шуңа ничә ел җыйган акчаны диек, шулай бит нинди авырлыклар кичереп, сәламәтлекне сабыр итеп, Менә шушы тел белән хаҗыбызны бозмасак иде. Менә бу бик мөһим. Моны һәрвакытта сөйләячәкбез, һәрвакытта да моны искә төшереп торырга кирәк. Менә э, ничә йөрибез, ничә бардык, әле юк шундый группа, кайсысы зарланмыйча әйбәт кенә кайткан. Барыбер группада берничә кеше була, то кроваты шыкырдый аңа, то простынясы саргайган аның, тагын я дөге белән тагын гел менә зарланмыйча кайткан кеше бик сирәк. Һәм әгәр дә зарланмый торган кеше эләгә икән инде, ул кешегә инде икенче елга тагын бер хаҗ бирелек. Чөнки чынлап та менә иң бәла диек инде шушы хаҗиларның ул да булса зарлану. Шуңа күрә менә хаҗыгызны юкка чыгармагыз, әҗерегезне бетерә күрмәгез. Нәрсә белән? Бозык сүзләр белән һәм башка төрле гөнаһлар белән. Һәм икенче Тирмизи җыентыгында, Нәсәй җыентыгында килә торган сахих хәдисләрдә Пәйгамбер саллаллаху әйтте, нәрсә ди? Табиул бәйнәл хаҗ вәл умра фа иннахума янфиянил факр вә зунуб ди. Нәрсә ди? Табиу, ягъни чиратлаштырыгыз ди, хаҗ, гомрә кылуларны ди. Бер генә кылып калмагыз ди, мөмкинчелегез булса чиратлаштырыгыз ди, хаҗ, гомрә кылуны ди. Ягъни Хаҗ кыласың икән, мөмкинчелегең булды икән, тагын гомрә кыласың. Шулай бит. Тагын мөмкинчелек туды икән, инде тагын хаҗга барасың, гомрәгә барасың. Хаҗга ук юк икән, инде гомрәгә барырга тырышасың. Ни өчен? Чөнки дөреслектә ди, хаҗ белән гомрәгә йөрү ди, хаҗ белән гомрә кылу ди, янфияни фәкр, ягъни фәкыйрьлекне бетерә ди. Бер уйласаң бит инде, кая инде 500 мең түләп, ничек инде монда киресенчә фәкыйрьләнәсең, шулай бит акчаң алып. Әмма менә үзегез дә сизерсез, шуның хәтлек бәрәкәт ишекләр ачыла, менә кем даими гомрәгә, хаҗга йөри башлый, Аллаһы Тәгалә малына бәрәкәт бирә. Ягъни ул аны чыгымнардан саклый, Ниятләп куя тагын гомрәгә, хаҗга барам дип. Аллаһ Тәгалә көтмә, уйламаган җирдән тагын ризыкларын ача, тагын шушы гомрә хаҗлык җыела. Һәм әле нәрсә ди? Вәззунуб ди. Һәм гөнаһлардан арындыра ди, гөнаһлардан чистарта ди. Мин аны менә э, сезгә дә Рамазан аена хәтлек э, сөйләгән идем бит инде. Менә Тәнебезне юган кебек, шулай бит, күңелебезне дә, җаныбызны да, калебебезне дә юып чистартып торырга кирәк. Әйткәнем бит, исегездә булса. Шулай бит, чөнки менә тән бит пычрана, аны юып тормасаң, тәмсез генә исләр килә башлый, шулай бит. Һәм менә шулай безнең күңелебез дә диек, җаныбыз да, калебебез дә нишли? гөнаһлар кыла-кыла саргая башлый башта, аннары күгәрә башлый, аннары инде вообще караеп, катып, каты бәгырьгә әверелә. Һәм менә шушы гөнаһтан юыр өчен, чистартыр өчен безгә нәрсә кирәк? Рамазан аенда ураза тоту һәм инде вакыты-вакыты белән инде мөмкинчелеккә карап гомрә хаҗга йөрү. Чөнки чынлап торып, менә хаҗга баргач, гомрәгә баргач, ничектер өстеннән шундый йөк төшкән шикелле чистарынып кайтасың. Һәм анда баргач та син шушы төп максат белән генә шөгыльләнәсең. Ул да булса гыйбадәт. Чөнки син анда биш вакыт намазны мәчеттә укыйсың, Коръән укыйсың, иртәнге кичке зикерне итәсең, сәдакалар бирәсең һәм шуның белән үзең дә аңламыйсың, күңелең шуның хәтлек чистарына башлый, шуның хәтлек теге рәхәтлек тоя башлый, күңелеңә тынычлык иңә. Һәм чынлап та менә бу күңелебезне паклау, юындырып тору бик мөһим. Һәм шуңа да Аллаһы Тәгалә вакыты-вакыты белән шундый гыйбадәт фасыллары, гыйбадәт вакытлары биргән безгә. Рамазан ае, һәм менә килә безнең Зулхиҗҗә ае. Чөнки Зулхиҗҗә аеның да менә беренче 10 көнлеге Рамазан аеның соңгы 10 төне кебек. Яни алган бит Рамазан аенда иң хәерле төн Рамазан аеның соңгы 10 төне дидек, шулай бит? Күңелне чистарта торган, паклый торган изгелек кылып. Һәм шулай ук Зулхиҗҗә аеның 10 көне, тегендә төн, монда көн. Изгелек кыла торган иң хәерле көннәр. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Аллаһ каршында ди, изгелек кылынган иң хәерле, иң сөекле вакыт ди, Зөлхиҗҗә аеның беренче ун көнлеге ди. Менә бу тагын көннәр безгә якынлаша. Һәм бигрәк тә икеләтә фазыйләт өстенлек, әгәр дә кеше инде бу җирләр кая булса, Мәккәдә, Кәгъбатулла янында булса, кая намазлар 100 мең тапкырга арттырыла, кая изгелекләр тагын да э, савабы күбәя. Һәм шуңа да менә Аллаһы Тәгалә шундый безгә фасыллар биргән, шушы күңелләребезне юып чистартып торыр өчен, шушы пычраклыктан, гөнаһ пычраклыгыннан юындырыр өчен. Шуңа да хаҗ белән гомрә кылу ди, беренчедән фәкыйрьлектән арындырса, икенчедән гөнаһлардан безне чистарта. Һәм Икенче тагын бер фазыйләте шулай Тирмизи җыентында килә торган риваятьтә вәләйсә лил хаҗҗил мәбрур саваб илля җәннә ди. Мәбрур, ягъни игелекле шундый, изге хаҗның ди савабы ди, нәрсә ди? Җәннәт ди. Җәннәт ди. Мәбрур, ягъни мәбрур игелекле шундый, тақвалык белән кылынган. Зарланмыйча, кеше белән талашмыйча, сүгенмичә, әйткәнемчә инде башка төрле гөнаһлар кылмыйча, мәбрур хаҗ. Ялганламыйча, хәләл мал белән генә урлап, талап, ришвәт белән, риба белән эшләнгән түгел, ә менә хәләл үз кулыбыз белән диек, яки телебез белән, шулай бит инде, кемдер кул белән эшли, кемдер тел белән эшли. Шулай бит, менә шундый хәләл мал белән табылган мал мәбрур була, шундый хаҗ гына мәбрур. Һәм аның савабы да нинди? Җәннәт ди. Һәм шулай ук Хаҗиларга тагын бер фазыйләт, ул да булса Арафат көнендә Аллаһы Тәгалә адәм балаларын җәһәннәмнән чыгара, җәһәннәмнән коткара. Моңа дәлил булып тора Ибн Маҗа җыентында килгән хәдистә ма мин яумин аксар мин ан ю'така Аллаһ фихи абдан ау уммата минән нар мин яумил арафа ди. Юк ди шундый көн ди, кая күп итеп үз колларын җәһәннәмнән коткарган, җәһәннәмнән чыгарган. Иллә дә мәгәр шушы Арафа көне генә ди. Ягъни Арафа көнендә әгәр дә кеше шушы тауда, шушы болында, Арафа болынында диек инде, Аллаһ каршыннан ихлас күңел белән ялварып утыра икән, җәһәннәмнән аның арындыруын, чистарынуын, ерагайтуын Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә нәрсә ди? Ул аны ди арындырачак ди, чөнки иң фазыйләтле көн ди җәһәннәмнән арындыра торган шушы Арафа көне ди. Һәм инде икенче Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаху сорагач, суиля ани Расулилла саллаллаху алейһи әйю әгъмалу афдал ди. Кайсы гамәлләр Аллаһ каршында ди, иң өстене ди, иң фазиләтлесе дигәч, нәрсә ди? Иману биллаһи ва расулихи ди. Аллаһның барлыгына, берлегенә ышану ди һәм аның илчесенә Пәйгамбәр саллаллаху ди иман китерү ди. Ягъни Аллаһы Тәгаләгә һәм аның расулына инде иман китерү. Ягъни болай да инде беләбез, иман Аллаһы Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышану, Пәйгамбәр саллаллаху хак расул икәненә инану инде ул барлык гыйбадәтнең дә асылы булып тора. Шушы иман булганда гына безнең гамәлләребез кабул булачак һәм Аллаһы Тәгалә инде савап бирәчәк. Вакыйлә сумма маза? Аннан соң нәрсә ди? Аннан соң нинди гамәл ди Аллаһ каршында ди? Сөекле, яраткан. Сумма җиһаду фи сабилиллаһ ди. Аллаһ юлында көрәшү ди. Ягъни Аллаһ юлында сен дәгъват кылу, Аллаһ юлында малыңны сарыф итү, Аллаһ юлында ихлас күңелдән инде изгелек кылу, ниндидер гөнаһтан кемнедер тыеп калу, ягъни Аллаһ юлында эшләү. Ягъни һәрбер мусульман тырышырга тиеш нишләргә? Аллаһ юлында хезмәт куерга. Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер берәр фәкыйрьгә аның матди ягын, матди проблемасын чишергә яки гыйльми яктан берәр кешегә киңәш нәсихәт биреп, аның дини мәгърифәтен үстерергә яки анда берәр мәчет мәдрәсәнең хаҗәте бар икән, шуны каплау, ягъни Аллаһ юлында малын, вакытын сарыф итү. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля шушы малны бирде, шушы сәламәтлекне бирде, шушы акылны бирде һәм без аны шулай ук күпмедер өлешен Аллаһ ризалыгы өчен тотырга тиешбез. Калган мохтаҗларга, безнең киңәшләргә мохтаҗ булган кешеләргә ярдәм итеп. Аннан вакыйлә сумма маза ди. Аннан соң ди, нәрсә тагы ди? Нинди шундый фазиләтле гамәл ди? Сумма хаҗул мәбрур. Мәбрур, ягъни яхшы тақвалык белән кылынган хаҗ ди. Карагыз, бөтен хәдискә карасак, мәбрур килә. Ягъни нинди гөнаһсыз, ялгансыз, сүгенмәгән, зарланмаган һәм башка төрле тән әгъзалары белән кылмаган ниләр белән, гамәлләр белән. Ягъни, әгәр дә без шушы хәдисләргә, шушы хәдисләр белән диек инде, дәлилләнеп, шушы хәдистә зикр ителгән фазыйләтне аласыбыз килсә, нишләргә тиешбез инде? Телебезне сакларга тиешбез. Анда инде иң зур гөнаһ тел белән кылына. Чөнки, әлхәмдулилләһ, моннан килеп кеше әйберен теге алып йөргән әле хаҗилар күргән юк, әмма бүтән җирләрдән киләләр кайбер кәсепчеләр. Чөнки анда караклар да була, улар да сөйләшербез, ничек каракларга юлыкмаска. Әмма иң безнең кылына торган ул тел бәласе инде. Шуннан соң без хә карап китербез хаҗның шартларын. Ягъни нинди шартлар үтәлгәндә хаҗ кабул була һәм шушы шартлар безгә булса, без хаҗ кылырга тиешле булабыз. Шулар турында инде сөйләшеп китербез. Иң беренче шарт, хаҗның шартларыннан инде хаҗ безгә менә фарыз булсын өчен хаҗыбыз дөрес булсын өчен инде иң беренче инде кеше исламда, ягъни мусульман булырга тиеш. Ягъни мусульман кешесенә генә хаҗ кылу фарыз була. Ягъни кеше шунда бара икән, аның хаҗы кабул булсын өчен ул мусульман булырга тиеш, ислам динендә булырга тиеш. Икенче аңа фарыз булсын өчен ул балигатькә җитәргә тиеш, булу. Балигать яшенә ирешергә тиеш. Ягъни инде ул хатын-кызларда инде күрем белән беленә, иратларга инде нәрсә? Полюция килү яки инде ни, ну, җен чыга башлау инде. Менә ул балигать яшен күрсәтә. Ә шушы яшькә җитте икән, ул инде намаз да укырга тиеш, шулай бит инде гаурәтләрен дә капларга тиеш һәм инде хаҗ да мөмкинчелеге булса кылырга тиеш. Һәм өченче шарт, кеше үз акылында булырга тиеш. Ягъни әгәр дә ул Акылга сай, авырту кешеләр була бит инде, шулай бит, мәҗнүн диек инде. Аларга инде бу фарыз түгел. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, өч төрле кешедән каләм күтәрелгән ди. Берсе шуның акылсыз кешеләр инде, мәҗнүн кешеләр. Аларга инде гөнаһ та, савап та язылмый. Аларны Аллаһ та кыямәт көндә үзе сынаячак. Шуңа күрә өченче шарт безнең акылында булырга тиеш кеше. Дүртенче шарт әл-хуррия. Хуррия инде ул бүгенге көндә не актуаль, әмма ул китапларда килгәч, гыйлем саклансын өчен инде без аны әйтәбез. Ул да ирекле кеше булырга тиеш. Элек бит инде кол, коллар булган, шулай бит? Коллар инде үзләренең хуҗасыннан башка бер кая да бара алмаганнар, иллә дә мәгәр хуҗасы җибәрсә генә каядыр сәфәр кыла алган, каядыр инде эш башкара алган. Бүгенге көндә инде бу шуңа күрә не актуаль, әмма без аны гыйлем саклансын өчен әйтергә тиешбез. Һәм бишенчесе мөмкинчелек булырга тиеш матди яктан. Матди яктан мөмкинчелек булганда гына ул безгә фарыз була. Һәм шушы мал хәләл юл белән генә табылган булса гына хаҗыбыз безнең дөрес була, мәбрур була. Әгәр дә әйткәнемчә, караклык белән, риба белән, ришвәт белән, кемнедер теге афера белән диек инде алдалап анда һәм башка шундый гөнаһлы юл белән табылган булса, Бу вакытта инде бу хаҗ мәбрур, анадан туган бала кебек инде безне чистарта торган хаҗ булмый. Шуңа күрә менә монда бишенче шарт галимнәр әйтә, мал мөмкинчелеге һәм ул мал хәләл кәсептән генә булырга тиеш. Һәм әле бу путевка гына алу түгел, путевка алдың дип 400 меңгә, кесә расходы бар бит инде бер 50-60 мең шулай бит ашарга. Һәм әле нишләргә тиешсең? Гаиләңә дә калдырырга тиешсең. Ә шул вакытта гына сиңа фарыз була. Чөнки бит гаиләңне бер айга калдырып китәсең, ул бит инде эчтерә алмый шулай бит. Монда тагын бер э, нини искәртәсем килә. Бер көнне генә шарт э, шалтыраттылар, сорау биреп. Менә ди, ирем ди, хаҗга бик каты акча туплый ди, һәм шуның белән ди гаиләгә бик каты зыян китерә ди. Җүнле башлы ризык та алып кайтмый ди, коры сарылыгын ашата ди, балаларга инде менә кием кирәк ди, кием дә алдыртмый ди, хаҗга барам дип бик каты акча туплый ди. Менә болай зыян китереп гаиләгә, шулай бит инде, әйбәтләп балаларны ашатмыйча, киендермичә, бу ярамый. Изгелеккә гөнаһ аша барылмый. Изгелек кылынырга тиеш изгелек аша гына. Шулай бит, әгәр дә синең анда хатының зарланып, балаларың җылап ята икән, киенергә киеме юк, ашарга ризыгы юк икән, алар бит рәнҗи. Ә, аларның рәнҗеше ул гөнаһ. Шуңа күрә изгелекне гөнаһ аша кылып булмый. Шуңа күрә әгәр дә акча җыясың икән, ярап быел бармасаң икенче елга, әмма гаиләне син туендырырга тиешсең кирәклечә. Киемен дә алып, анда э, теге ашатып та, бөтен кирәк-яракларын да алай кысып бетереп кенә хаҗга барам дип, гаиләңә, хатыныңа, балаларыңа зыян китерергә ярамый. Вот шуңа күрә дә менә ул бишенче шарт синең матди яктан инде мөмкинчелек булырга тиеш. Һәм әйткән идек инде менә алтынчы шарт безнең ханафи галимнәре инде э, гыйлемне шарт итеп куйдылар. Хаҗга барыр алдыннан кеше хаҗга барганчы өйрәнергә, укырга тиеш. Ничек хаҗ кылына, аның нинди төрләре була, ихрам нәрсә ул, ихрамны нәрсәләр боза, шулай бит. Э, аның әркәннәре, аның ваҗибәтләре, аның сөннәтләре. Ә безнең бигрәк ул башка э, мазхабларда да бар, әмма безнекендә инде ул шарт булып куялар. Һәм гомумән инде галимнәр әйтә, кеше, мәсәлән, э, сәүдә кылырга ниятләде икән, ул иң беренче өйрәнергә тиеш шәригать ягыннан ничек сәүдә кылырга. Нәрсәне сатырга ярый, нәрсәне ярамый. Э, ни? Шәригать буенча сәүдәнең нинди шартлары бар, рассрочкага бирсәң ничек итеп бирергә ярый, ничек итеп ярамый, нинди э, ниләре бар, таләпләре бар. Анда э, ни кайсы нине э, нәрсә әле ул? Операцияне эшләргә ярый, кайсысын ярамый, чөнки гарар билгесезлек булырга тиеш түгел. Һәм инде кайсы вакытта рибага эләкмәскә, бөтенесен инде ул өйрәнергә тиеш. Яки анда зәкят бирү вакыты җитте, ул инде зәкят гыйлемен өйрәнергә тиеш. Нәрсәдән зәкят бирелә, ничә сум, кемнәргә. Рамазан ае җитә икән, ул әзрәк кабатлап чыгарга тиеш. Рамазан аенда ничек дөрес итеп ураза тотырга, аның нинди шартлары бар, нәрсә рамаз, уразаны боза. Һәм менә шулай, шулай хаҗ кылырга ниятләде икән, ул шулай ук гыйлем алырга тиеш, ничек дөрес итеп хаҗга барырга. Чөнки менә бу бик зур кимчелек, була шундый хаҗилар, ул килә хаҗга яки гомрәгә абсолютно бер нәрсә белми. Бу дөрес түгел. Һәм ул аның әҗерен дә киметә. Чөнки ни өчен? Чөнки ул белеп, аңлап барырга тиеш, хотя бы теориясын. Хотя бы күз аллау булырга тиеш. Ул белергә тиеш, нәрсә ул таваф, нәрсә ул Сафа Марва, нәрсә ул Муздалифә, нишлиләр анда, Арафат нәрсә, кайсы вакыттан ничәгә хәтле анда гыйбадәт кылалар, Мина нәрсә, анда нишлиләр, җамарат нәрсә, ким дигәндә ул белергә тиеш, теориясе булырга тиеш. Шуңа күрә ул аның бурычы булып тора. Һәм җиденче шарт сәламәтлек. Әгәр дә кешенең сәламәтлеге какшаган икән, юл сәфәрне күтәрә алмый икән, төрле чирләр сәбәпле, кемдер мәсәлән бар бит машинада озак итеп йөри алмый, кемдер самолетта оча алмый давлениесе. Мондый кеше инде э, нитми. Аның өстеннән фарызлыгы төшә инде. Кайбер теге олы яшькә җитә мәсәлән, 80-90 яшьтә ул картлыгы белән бара алмый. Менә имам Абу Ханифә әйтә, әгәр дә менә кеше картлык яшенә ирешә инде һәм сәламәтлек ягыннан бара алмый икән ди, аңа инде ваҗиб түгел ди. Әмма аның шәкертләре Абу Юсуф белән Мухаммад әйтә, әгәр дә аларда матди яктан мөмкинчелек бар икән, сәламәтлек була алмый. Алар ди, аларга ди ваҗиб ди берәр кешене үз исеменнән хаҗга җибәрергә. Без әле ул турыда да сөйләшәчәкбез. Мәсәлән, кеше үзе өчен хаҗ кылды икән, ул башка кеше исеменнән дә хаҗга бара ала. Менә монда шушы мәсьәлә менә э, безнең мазхабта бар ул. Абу Ханифә менә ваҗиб түгел аларның өстеннән бурыч төшсә дисә дә, аның шәкертләре әйтте, әгәр дә әби бабаның җыелган пенсиясе диек яки балалары мәсәлән инде хәлле икән инде, алар инде әнисе исеменнән, әтисе исеменнән яки инде ул бабай Ул әби инде берәр кешене үз исеменнән җибәрә ала. Әмма шарт сәламәтлек чынлап торып нәрсә э, теге күтәрә алмаса. Чөнки булырга мөмкин, менә безнең бер елны 92 яшьлек бабай килгән, ул яшь егетләр шикелле йөгереп йөри. Андыйлар да булырга мөмкин. Шуңа күрә монда ялкаулык белән түгел, чынлап торып э, күтәрә. Бу соңгы барганда әле вообще җитез әбиләр бар, инсульт, инфаркт кичергән дә, кичереп тә әле гомрәгә килеп ай буе Рамазанда барган әбиләр булды. Шуңа күрә монда ну әзрәк кенә инде проблема чыгаралар. Әмма сәламәтлек ягын шулай ук карагыз, чөнки менә соңгы йөргәндә соңгы моңарчы әле авыртучылар булмый иде, менә соңгы баруларда инде авыртучылар күбәйде. Юк, чынлап торып шуңа хәтлек гөнаһларыбыз күбәеп, анда чистарынып кайтабыз инде. Моңарчы аңа хәтле авыртмыйлар инде хаҗилар. Ха группалар белән авыртып яталар менә. Белмим, менә соңгы елда, менә соңгы бер ел эчендә. Аңарчы алай түгел. И шуңа хәтлек гөнаһларыбыз ташый башлады инде безне. Шундый изге җирдә полный чистартала. Или инде берәр вирус йөри, ну, гөнаһ күбәю күбрәктер дип нитәбез инде. Шуңа күрә сәламәтлекне бик каты карагыз, теге иммунитетларны ныгытып барырга тырышыгыз. Аңа барганда инде теге кыстыл һиндиләр, анда тмин майлары эчеп, башка төрле ниләр белән алар турында сөйләшербез. Нинди дарулар алырга, ничегрәк сакланырга, алар турында инде иртәгесе дәрестәдер дип уйлыйм инде, чөнки бүген дини ягын карарбыз. Шуңа күрә сәламәтлекне дә карарга кирәк. Һәм сигезенче шарт инде, әлхәмдулилла, анысы бүген бар, ул юлның имин булуы. Мәсәлән, беләбез, элеккеге вакытта мондый тыныч, имин вакыт түгел иде, шулай бит? Мәсәлән, кеше хаҗга китә икән, аны соңгы юлга озаткан кебек озаталар иде. Аны инде кире кайтырды бик өметләнмиләр, чөнки юлда төрле теге э, ни караваннар белән баралар ие бит инде төрле илләр аша анда караклар да бар ие анда инде теге русча әйтсәк бандитлар да бар ие малын да талап калалар ие. Үтерәләр иде. Шундый элек ни куркыныч. Шуңа күрә дә элек хаҗга барып кайтса, аның чынлап торып дәрәҗәсе бар, хаҗи дип йөртәләр, шулай бит. Бүген көндә әлхәмдулилла инде бу шарт безнең өстән төште, чөнки бүген әлхәмдулилла шуның хәтлек теге иминлек, рәхәт, бер кардәш әйтмешли, безнең хаҗлар кабул була микән инде ди, бернинди авырлыксыз шундый рәхәт белән теге курортка килгән шикелле ди, санаторийда яткан шикелле генә әйләнеп кайтабыз ди. Чөнки чынлап та менә хаҗга бару булсынмы, гомрәгә бару булсынмы, теге условияләр ягыннан бик борчыласы юк. Чөнки әлхәмдулилла хәзер гостиницалар да яхшы, ашаталар да, хәтта җиләк-җимешкә хәтлек тә китереп бирәләр. Бу ел инде ни, елдан ел җиңелләштерәләр инде. Елдан ел хаҗны, гомрәне җайлаштыралар, җиңелләштерәләр. Сауд Арабстаннан бик каты теге көч түгә инде хаҗиларга, теге җиңеллек тудырырга инде, аларга да Аллаһ Тәгалә әҗер савабын бирсен. Менә чынлап торып анда могҗизалар күрәсез, шуңа хәтлек миллионлык, 5-6 миллионлык халыкны шуңа хәтлек су белән тәэмин итәргә шулай бит инде. Шуңа әле ризык белән тәэмин итәргә, анда исең акылың китә инде, андагы могҗизаларны күреп, ничек булдыра ала дип инде. Чөнки анда менә киләләр төрле путешественниклар дигән 130 илдә булган теге төрле илләрдә йөрүче ниләр килә инде һәм алар да сөйләп күрсәтә теге менә күпме илдә булдык теге 1000 кеше җыелса да инде уже давка башлана ди теге бәдрәфләр тула ди анда янына барып ул монда 6 миллионга ди шуңа хәтлек ди ни ди шаккатабыз ди теге шундай теге зур интеллектуаллар анда киләләр шаккаталар шуңа хәтлек теге организованность ул теге әйткән булалар, хаҗда бик каты төртеш, төртеш. Юк, чөнки аларны көйләп торалар. Бигрәк тә хәзер ул теге бер елны булды, менә 5-6 ел ишеткәнсез инде. Ну, ансы инде провокация булды, анда политический яктан специально эшләделәр инде анда. Вот. Ә болай ни эртелүләр дә, төртелүләр дә хәзер юк, альхамдулилла, чөнки анда көйләп торалар. Мәсәлән, Россиядән хаҗилар шушы вакытта бара, мәсәлән, җәмаратка, мәсәлән, Франция, Европа анда башка илләр шушы вакытта бара дип, һәрбер вакытны көйләп торалар. Менә шушы теге давкалар булмасын өчен, таш атулар да 4 этаж инде анда, таваф кылулар да 4-5 этаж анда, Сафа Марвалар да. Шуның белән теге бик давка ни булмасын өчен көйләп торалар. Ну, кайбер вакытларда булырга мөмкин, инде кеше күп булганда инде теге, ну, ансыз гына инде тәмле дә булмый ул, шулай бит, әзрәк кенә инде безне этеп төртеп тормаса. Әмма гомумән алганда хәзер альхамдулилла хаҗ кылулар инде имин, тыныч, рәхәт. Шуңа күрә бу шарт инде безнең нитә өстебездән төшә ди. Һәм тугызынчы шарт ул монысы инде безнең кагыла хатын-кызларга, ул безнең мазхабта бигрәк теге ни куела, җитди диек инде, русча әйтсәк, бик серьезно безнең Абу Ханифә мазхабында ул да булса хатын-кызга махрам белән бару. Ул теге әле Шәфигый мазхабларында, әгәр дә хатын-кыз төркеме шундый күп булса, теге рөхсәт ителә. Әмма безнең Абу Ханифә мазхабында рөхсәт ителми. Иллә дә мәгәр аның әтисе, я абыйсы, я малае, я ирсез инде хаҗга, гомумән сәфәргә ди, хаҗга гына түгел, сәфәргә инде юлга чыгырга. Бу безнең мазхабта шундый кырыс итеп, каты итеп куелган. Әйе, бүтән мазхабта послаблениелар бар. Әйткәнемчә, инде Шафии мазхабында менә Кавказ халкында хатын-кызлар җыела, әгәр дә шулай күмәкләшеп килсә, имам Шафиның шундый фикере бар. Әмма безнең мазхабта инде алар менә хадис ала, Әбу Дауд, Бухари, Муслим җыентында килә торган хадистә дә инде Әби Сәгыйд исемле сахаба риваять кыла, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة تؤمن بالله وباليوم الآخر أن تسافر سفرا فوق 3 أيام فصاعدا إلا ومعها أبوها أو أخوها أو زوجها أو ابنها أو ذو محرم من هذه. Хатын кызга рөхсәт ителми ди, ягъни сәфәре хәләл булмый ди. Дөрес башламам, безнең татар телендә ахырдан нитәргә кирәк. Кемдә ни Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китергән хатын кызга ди, юлга чыгырга ди, рөхсәт ителми ди, иллә дә мәгәр махрам белән. Нәрсә ди? Әтисе белән, абыйсы белән, яки ире белән, яки малае белән. Ягъни махрамы белән ди инде. Шуңа күрә менә бу хадискә таянып безнең мазхабта инде шарт итеп куйдылар. Хатын кызга мәҗбүри нәрсә булып тора? Махрам булу инде. Монда мәсьәлә бар. Хаҗ мәбрур буламы, хаҗ мәбрур булмыймы? Әйттек бит, мәбрур. Ягъни гөнаһлы һәм гөнаһсыз. Галимнәр әйтте, әгәр дә хатын-кыз бара икән, хаҗ мәбрур булмый. Ягъни хаҗы кабул хаҗ кылган галочка куела ди, теге хаҗ кылынган, я бурычы үтәлгән дигән. Безнең бит гомердә бер тапкыр хаҗ кылу фарыз, шулай бит, без аны үтәргә тиешбез. Хаҗ үтәлгән дигән ни булачак галочка дигәнме? Әмма мабрур теге саваплы хаҗ булмый ди. Ни өчен? Чөнки гөнаһ кылып, гөнаһлы гамәл аша кылынган изгелек була ди. Без әйттек бит, изгелек изгелектән китсен өчен бөтен нәрсәсе изге, игелекле, хәерле булырга тиеш. Шуңа күрә галимнәр әйтте, әгәр дә ул гөнаһлы аша бара икән, аның бурычы өстеннән төшә, әмма инде теге шундый изгелекле, мабрур хаҗ булмый инде. Шуңа күрә монда һәр кеше үзе инде хатын-кызлар да инде карарга тиеш. Әгәр дә ул мабрур шундый анадан туган бала кебек инде чистарынып, пакланып кайтасы килә икән, аңа инде тырышырга кирәк, нәрсә махрам белән барырга инде. Ире белән инде, яки малай, яки абыйсы, һәм гомумән инде ул динебездә катгый куелган, хатын-кызның һәрвакытта да яклаучысы, саклаучысы булырга тиеш. Ул кызык өчен генә куелган нәрсә түгел. Чөнки була ул ситуацияләр бигрәк тә шундый зур юлларга чыгып киткәндә. Монда инде вакыт алып сөйләп китәсе килми. Әмма бик күп ситуацияләр булды, кая менә хатын-кызлар зур сәфәргә чыгып китә, менә шушы махрамсыз инде бик зур проблемаларга юлыгалар ие. Менә юлларда, ниләрдә Аллаһы Тәгалә тик томалдан гына куймаган. Чөнки беләбез бит инде хатын-кыз ул башта инде кыз бала үскәндә аның әтисе, әтисе яклаучы, саклаучы була. Шуңа да бит инде никахта аның рөхсәтен сорыйлар, аның шушы яклавын, саклавын күчерәләр. Әтисеннән рөхсәтен сорап, аның иренә, аннары инде иренә күчә. Шулай бит ул теге Запад диек инде, ислам диненә инде теге исламофоблар сөйлиләр, менә ислам дине ул хатын-кызларны кыса да, битарафлый, шулай та. Киресенчә, ислам дине ул хатын-кызларның дәрәҗәсен күтәрә. Ни өчен? Чөнки аның һәрвакытта саклаучысы, яклаучысы бар. Аны ире тәэмин итеп торырга тиеш, һәрвакытта да яклап саклап. Хәтта сәфәргә чыкканда да ул аны үзенең канатына алырга тиеш. Киресенчә, ул аны дәрәҗәсен үстерә. Киресенчә, шушы, чөнки бит сәфәрдә ни генә булмас. Анда бит нинди генә әҗбүриләр юк, шулай бит нинди генә ситуацияләр булмас. Менә шундый ситуацияләр булгалады. Менә сөйләп китәсем килә сезгә, әзрәк кенә теге җиргә төшерер өчен, әй нәрсә бар дип. Менә булгалады, бигрәк тә инде олы яшьтәгеләр, ярый әле ул малае белән килгән бер әби. Менә Мәккәгә килде, минем группада булмады, инде параллель группада булды. Врач белән сөйләшкәндә, теге кайтканда инде быел әйттем бит, авыртучылар күп булды. Шул врач белән сөйләштек тә инде безнең группадан да инде кайбер әбиләр бик каты авыртты даже, курыктык, калдырасы булмаса ярар иде дип. Менә бу әби ярый әле малае белән килде, Мәккәгә килде, бик каты авырып китте. Һәм аны инде больниска салырга мәҗбүр булдылар, шул безнең групп, безнең фирмадагы врач белән инде барып нигә больниска яттырдылар, бер атна ятты, теге системалар куеп инде һәм башка төрле дарулар белән дәвалап әзрәк аякка бастырдылар йөрерлек инде. Һәм Мәдинәгә киттеләр, Мәдинәдә инде экскурсия чыгып кергәч, тагын хәле начарланды. Аңа врач теге киңәш иткән булган, йөрмәскә, ятып кына торырга. Ну, анда баргач бит инде кешенең ятасы килми, йөрисе килә. Аларны да аңлап була инде. Һәм хәле бик начарайгач инде моны тиз генә билетларын үзгәртеп инде малае белән кайтартып җибәрергә. Менә ярый әле малае булган, больниста да аны саклап утырырга име, тиз генә билет алып кайтартып җибәрергә дә, чөнки бит руководительный 50 кеше, шулай бит. Ул нишләсен, шушы бер әби белән китсә, бу 50 кешене кемдә калдырсын? Аны бит уйларга кирәк, шулай бит. Вот. Теге кешенең дә кайтасы килмәскә мөмкин. Нәрсә мин монда шуңа акча түләп килдем, нәрсә мин кайтырга тиешсең әле дип. Төрле кеше булырга мөмкин. Ярый моның малае булып, тиз генә билетлар ясатып, боларны кайтарып җибәрделәр һәм кайтарып җиткәндә генә Мәскәүгә төшеп утыргач, бу әби инде бу дөнья белән хушлашты. Вот. Шундый ситуацияләр дә була. Вот. Аллаһ Тәгалә кичерсен, җәннәтләренә кертсен шундый изге юлларда. Менә андый ситуацияләр күп була. Бу группада да булды ниләр, әбиләр хәлләре начараеп, ярар аны йөртәсен, нитәсен. Ну, төрле ситуация булыр. Ул зрәгә генә махрам куелма. Ни өчен? Аларны саклап йөртер өчен. Вот. Шуңа күрә менә бу мәсьәләләргә дә җитди карарга кирәк. Вот. Аннары менә бу булды безнең менә шушы шартлар үтәлә икән, безгә инде хаҗ кылу фарыз була. Һәм шулай ук хаҗыбыз дөрес булсын өчен шушы шартлар да үтәлергә тиеш. Менә бу беренче булды. Хәзер без алып китербез нинди хаҗ төрләре була. Хаҗ төрләреннән соң инде керешербез без гомрәгә, ихрамга. Өч төрле хаҗ була. Сез аны ишеткәнегез дә бардыр инде. Ифрат, тәмәтту һәм кыйран. Нәрсә ул ифрат? Иң беренчесе ифрат фарт, муфрат бер дигәнне аңлата инде. Ягъни бер хаҗ кылу, ифрат дип атала. Ифратта кылына бары тик хаҗ гына, хаҗ гамәле генә үтәлә. Һәм монда корбан чалу да юк, бары тик хаҗ гамәле генә. Хаҗ кылына, корбан да чалынмый. Ниятләдең, килдең. Бу инде безгә не актуально шулай бит. Без моннан хәтле киләбез икән, безгә тулы кирәк. Гомрәсе дә кирәк, корбан чалу да кирәк, хаҗы да кирәк. Монда бары тик хаҗ гына. Бу гадәттә инде моны кылалар шунда яшәүче гарәпләр генә. Чөнки алар Мәккәдә икән, ихрамларын бәйләде, чыкты китте. Икенче төре нәрсә дидек? Тәмәтту дидек. Шулай бит? Тәмәтту монда инде гомрә кылу да бар, монда хаҗ кылу да бар, монда корбан чалу да бар. Һәди дип атала инде корбан, һәди. Тәмәтту, ие, тәмәтту хаҗы. Тәмәтту хаҗы. Нәрсә булды тәмәтту? Монысы инде гадәттә без кылабыз. Тәмәттукта нәрсә? Гомрә кылу да бар, хаҗ кылу да бар, корбан чалу да бар. Безнең өчен иң хәерлесе шушы. Һә, без әйбәтләп әле борчылмагыз, бөтенесен бәйнә-бәйнә аңлатачакбыз. Өченче төре кыйран дидек. Кыйран. Бу шулай ук монда керә хаҗ белән гомрә. Хаҗ да бар, ә гомрә дә бар, хаҗ да бар, корбан да бар, һәди. Әмма нәрсәсе белән аерыла? Ифрат хаҗ гына кылу дидек, гомрә дә юк, корбан чалу да юк име. Монысы инде безгә не актуально. Но гыйлем саклансын өчен, шулай бит, дини мәгърифәтебез үссен өчен без боларны белергә тиешбез. Икенчесе тәмәтту. Тәмәтту безнең өчен иң өстене, иң фазыйләтлесе инде. Монда бар гомрә кылу да, гомрә нәрсә ул? Кече хаҗ, шулай бит? Шулай хәдисләрдә килә, гомрә артына гомрә кылу гөнаһларыбызны ярлыклый, фәкыйрьлектән арындыра дидек. Монда бар дидек, хаҗ, монда бар корбан чалу дидек. Әмма тәмәттуның нәрсәсе безгә уңайлы? Гомрә кылганнан соң без ихрам халәтеннән чыгабыз. Гадәти яшәү рәвешенә кайтабыз. Нәрсә ул ихрам халәте? Без аларны алачакбыз. Просто сез пока аңламыйсыз, язып кына куйгыз, ихрам халәтеннән чыгабыз дип. Без аны һә аңлатачакбыз. Намаз ярты сәгать калды, димме намазга? Ә менә кыйран нәрсәсе белән безгә әзрәк кенә уңайсызрак? Кыйранда гомрә кылдык икән, гомрәнең бөтен теге тәртипләрен, диек, шартларын үтәдек икән, таваф кылдык, Сафа Марваларын кылдык. Ихрам халәтеннән чыга алмыйбыз, илдә дә мәгәр хаҗ йоласын үтәгәнчегә хәтле. Ягъни ихрамнан йөрергә тиешбез ничә көннәр буе. Без бит инде моннан китәбез ике атна, өч атна алдан, шулай бит? Хаҗ алдыннан. Анда өч атна ихрамда йөреп булмый бит инде, уңайсыз бит. Нәрсә ул ихрам халәте, без аның турында хәзер сөйләшәчәкбез. Шуңа күрә менә без сөйләшәбез инде тәмәттук турында. Чөнки безгә иң уңайлысы, иң фазыйләтлесе шушы тәмәтту булып тора. Ихрам халәте дидек. Ихрам. Алай болай берәрегез алып килмәгән име ихрам? Сразу ихрам турында сөйләшкәндә ихрамны да киеп күрсәтсәк. Яра иртәгә алып килерсез ихрам. Әмма менә мин сорыйм бит ихрам дип. Хаклыкта ул үзе ихрам түгел. Ул рида белән изар, ике ак чүпрәк ул. Рида һәм изар. Аскы өлеше изар дип атала. Өске өлеше рида дип атала. Ике ак чүпрәк ул. Ул ихрам түгел әле. Рида белән изар. Ул ике ак чүпрәк. Ул кием дисәк тә була инде. Кием. Нәрсә соң ихрам алайса? Ихрам ул хаҗ яки гомрә гыйбадәтен, йоласын диек. Ихрам ул хаҗ яки гомрә гыйбадәтен яки йоласын үтәргә теләп ният кылу. Ният. Намаз кылганда да ният кылабыз бит без, шулай бит? Фарыз укыйбызмы без, сөннәт укыйбыз. Бу шулындый ук ният. Әмма хас гомрә һәм хаҗга. Һәм шушы ниятне кылыр алдыннан без шушы ике чүпрәк рида белән изарга төренергә тиешбез. Ягъни шушы ниятне кылыр алдыннан без шундый ике чүпрәкне кигәндә генә безнең ниятебез дөрес була. Әмма ихрам ул ният кылу. Гомрә һәм хаҗга керергә ният кылу. Ихрам ул, бер сүз белән әйтсәк, ният. Гомрә һәм хаҗны үтәргә. Димәк, ике чүпрәкне без, ике киемне диеп, монда да киеп йөриләр. Моны безне монда аңламаячаклар. Әмма ул ихрам түгел. Ихрам ул ният. Алайса күп сорау бирәләр, теге ихрам киеп куялар, хәзрәт, без сёмаса инде ихрамдамы дип. Юк, чүпрәк киеп кую ул ихрам түгел. Ихрам булачак шул вакытта, кайчан инде без ният әйтәчәкбез. Әле нияткә хәтлек Без сөйләшербез, менә шушы ихрамны, ике чүпрәкне киер алдан нәрсәләр эшләргә кирәк, нәрсә эшләргә ярамый, шулар турында әйтербез. Аннан соң инде ничек дөрес итеп ният кылына тәмәттукка, ничек итеп хаҗга, кайсы җирләрдән я намазга хәтле, я намаздан соң инде вакыт калганча сөйләшербез. Тәмәтту дидек, шулай бит, без барабыз тәмәтту. Шуңа күрә теге ике хаҗны без сөйләп тә тормыйбыз, чөнки гадәттә инде 100% моннан киткән хаҗилар тәмәтту хаҗын кылалар. Тәмәтту хаҗын кылганда иң беренче гомрә гыйбадәте, гомрә йоласы үтәлә. Гомрә, гомрә ягъни кеше хаҗ. Хаҗның бер өлеше. Нәрсәсе белән аерыла хаҗ һәм гомрә? Хаҗны без кылабыз аерым билгеле вакытта гына, 3 айда. Кайсы айлар әле? Шәвәл, Зулкәгъдә, Зулхиҗҗаның беренче ун көнлеге. Хаҗ кылына бары тик, ягъни ихрам ният кылына, ният кыла алабыз хаҗга дип шушы Шәвәл аенда, Зулкәгъдә аенда һәм Зулхиҗҗаның беренче ун көнлегендә. Менә хаҗ билгеле шушы вакыт белән. Гомрә елның нинди вакытында телисез, шул вакытында кыла алабыз гомрәне. Рамазанда да, Рамазанда бигрәк тә саваплы шулай бит, Пәйгамбер саллаллаху әйтте бит инде. Кем Рамазан аенда гомрә кыла ди, ул минем белән хаҗ кылган кебек әҗерне алыр ди. Икенче риваятьтә килә, Рамазан аенда кылынган гомрә хаҗга тиң диде. Ягъни савабы белән хаҗ кебек, әмма хаҗны өстебездән төшерми. Һәм әле шушы ихрам дидек, ният дидек, әмма менә без намаз укыганда теләсә нинди җирдә ният кыла алабыз бит. Мәчеттә дә, мәдрәсәдә дә, өйдә дә ният кылырга билгеле урыны юк, шулай бит. Әмма карагыз, менә шушы хаҗга яки гомрәгә ният кыла торган җир аерым билгеле ничә генә җир? Бишәү генә. Менә шушы җиргә барып кына хаҗ гомрә кылам дип без ният кыла алабыз. Калган җирдә ният кыла алмыйбыз. Ягъни бу җирләр микат дип атала. Микат. Микат ул ихрам халәтенә керә торган, ният кыла торган урыннар. Микат дип атала. Хаҗ, гомрә, кылырга ниятләсә, шушы билгеле 5 микатта гына без ихрам халәтенә керә алабыз. Ике ак чүпрәкне киеп, без ниятли алабыз, мин хаҗ гомрә кылам дип, шушы 5 микатта гына. Беренчесе Зул Хулейфа дип атала. Китапта да бардыр әле ул. Беренчесе Зул Хулейфа. Монсы инде Мәдинә әһелләренә. Менә гадәттә күбегез шушы микаттан керәчәк инде. Ну, төрле группаны төрлечә алып баралар инде. Гадәттә Мәдинәгә киләләр дә, өч көн Мәдинәдә булалар да, һәм Мәдинәдән чыкканда, Мәдинәне чыгып бер 10 километр узгач, шушы Зул-Хулейфа микатына алып барып, шунда инде юыналар, шунда инде ихрамны кияләр. Гадәттә менә шушы Зул-Хулейфадан инде. Монсы Мәдинә әһелләренә. Шушы җирдә ният кылына. Менә тагын да аңлар өчен менә бу ике чүпрәк, ике рида белән э, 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 изар белән рида ул ихрам булмаган аңлатыр өчен, әгәр дә шушы микатка килдегез икән Зулхулейфа, сез ният кылып китә аласыз хаҗ гомрә кылам дип мондый киемнән дә. Әмма барып җиткәч инде сарык чалырга тиеш буласыз. Ни өчен? Чөнки теге ике чүпрәк ул нәрсә ваҗиб булып тора ике чүпрәккә. Ваҗиб үтәлмәде икән, без инде сарык белән шушы мине эленеп торган хаҗ кабул булсын өчен Аллаһ тарафыннан без капларга тиешбез инде. Кәффарат кылырга тиешбез инде. Шуңа күрә бутамагыз. Менә болай да без ният кылып китә алабыз. Әмма шушы хаҗыбыз камил булсын өчен без инде шушы рида белән изарны кимәгән өчен кәфәрат кылабыз сарык чалып. Монда инде сорау туыр, кем шулай итеп йөри инде дип йөриләр. Чөнки, мәсәлән, я сезгә әзрәк ял иттерер өчен кызыклы әйберләр сөйләп алам. Гарәпләргә дә, мәсәлән, нидә торасың, шунда тудың, үстең, сез анда барып хаҗга барып керә алмыйсыз. Анда да барыр өчен рөхсәт алып, акча түләп путевка алырга кирәк. Әйе. Менә мин хаҗ теләдем дә, хаҗга киттем дип, анда да хаҗга гарәп булып та, анда туып үссәң дә, син хаҗга бара алмыйсың, иллә дә мәгәр аларның да менә госуслуги шикелле программалары бар. Шунда керәсең, э, заявка калдырасың, мин, хатын, бала, шуның хәтлек ни белән хаҗга барам дип. Һәм инде шулай акча түлиләр. Әйе, анда 30, 40 мең, 50 мең анда артты бугай инде. Аларның да төрлечә анда, тоже бездәге шикелле инде теге. Экономный вариантлары бар, теге кыйбатрак бар инде. Болай иң арзаны шул 30-40 мең инде аларның инде. Алар. Нәрсәгә эшләнелә? Менә бу визалар бирү, менә шушы хәтта үз кешеләре өчен дә шулай. Чөнки әйткәнемчә, аларга бит якынча гына булса да белергә кирәк, күпме кеше килә. Күпме примерно ризык әзерләргә, күпме су әзерләргә, шулай бит инде. Бөтен нәрсәне әзерләр өчен алар аналитика кора. Менә визалар өләшәләр бит. Россиягә 20 мең, анда Индонезиягә 200 мең, Төркиягә 130 мең, Пакистанга шулай 200 мең. Алар һәрбер нәрсәнең ни бар, кая мусульманнар күбрәк. Үз иленә анда күпмедер бирелә шулай үз ниләре өчен инде. Алар шуның белән якынча саныйлар. Кайбер кеше нитә бит инде. Минада, палаткаларда бит урыннарны санарга кирәк анда күпме кеше дип инде. Вот шуларны бөтенесен санар өчен алар шундый визалар керттеләр инде, белер өчен. Чөнки бит әгәр дә шулай саналмаса, ничәнче елда соң әле менә ялгышуым бар, төгәл елын әйтә алмыйм. Бер елны, потому что менә закон бозучылар ел сайын бар инде ул. Официально 5 миллион хаҗи булса, там 2-3 миллион неофициальный хаҗилар килә инде. Шул качып, посып әйткәнемчә киемнән керәләр. Ул турыда да әзрәк әйтербез. 15 минут вакыт бар бу әле. Су бетте бер елны. Бик каты, хәтта мәсәлән, тәһарәт алырга су беткән иде. Анда, андагы менә галимнәр, андагы шейхлар дип сөйләделәр, ни өчен законны бозып килергә ярамый. Бер елны шул, мәсәлән, әзерләнәләр, алар якынча шуның хәтле кеше дип су бетте. Хәтта менә эчә торган инде кеп-кечкенә шундый бутылка суны да бик кыйбат бәядән сатканнар. Чөнки су беткән, гомумән, тәһарәт алырга да, теге истинҗа кылырга, хәтта эчергә дә. Вот. Һәм бик каты анда теге ни ниләр булган инде. Фитнәләр диек инде, бик каты теге су өчен сугышлар, ниләр. И менә шушындый фитнәләр, шундый гызыгы булмасын өчен менә шушындый тәртип кертәләр. Һәм әйткәнемчә, менә бу кайбер шунда торучылар диек, шунда эшләүчеләр, анда торучылар бик бозмый инде ул законны. Гадәттә анда эшләүчеләр, анда укучылар нишлиләр? Хаҗ кыласылары килә, әмма акча түлиселәре килми. Шулай бит? Һәм алар менә шундый партизанским способом дигәнне таксилар яллап, шушындый кием белән микатка ният кылалар да хаҗ кылырга баралар. Алар аны белә инде, гөнаһлы икән, әмма баралар хаҗ кылабыз дип инде. Һәм баргач инде я сарык чалдыралар, я инде 6 мескенне ашаталар. Янда сарык чалдыру бара, сарык чалдыра алмасаң инде 6 мескенне ашатырга тиешсең. Кәфәрат йөзеннән инде. Вот. Һәм шуны эшлиләр дә хаҗ кылырга китәләр инде. Вот. Шуңа күрә менә моны нәрсә болай эшләргә ярамый, моны сөйләргә дә ярамый инде мондый юлларны. Әмма бу шулай мәбрур хаҗ булмый. Менә әйткән идек, хатын-кыз махрамсыз барса мәбрур булмый дип, шулай бит инде. Бу хаҗ шулай мәбрур булмый. Хаҗы бурычы өстеннән төшә, әмма ул теге шундый игелекле, тәкъвалы хаҗ төркеменнән булмый. Менә нәрсә өчен генә моны сөйләдем? Ният. Микатка барып ният кылды икән, уже хаҗ кыла ала. Ә теге рида белән изарны кию ансы ваҗиб булып тора. Вот. Әмма ике чүпрәкне генә бөркәнү әле ихрам халәтенә безне күчерми. Вот. Ә менә ният кылгач инде ихрам халәтенә күченә. Менә ният кылуны аннан соң әйтербез, ничек ният кылына, нәрсә әйтелә, нәрсә әйтергә хәерле. Ихрам халәтенә күчкәч, нишләргә ярамый соң? Вот. Шуның турында без хәзер алырбыз. Менә иң башта гомрә булды дидек бит инде. А, а, миқатларны әйтү дөрес. Әйе. Беренчесе Зулхулейфа була дидек име? Икенчесе Затул Ирк дигән, бу инде Ирактан килгән хаҗилар өчен инде Затул Ирк. Затул Ирк. Ирактан, Ирак иленнән килгән хаҗилар өчен. Әл-Җухфа, монысы инде Сириядән, Египеттан килгән Җухфа, Җухфа. Җухфа дигән микат. Монысы Сириядән, Египеттан килгән илләр өчен. Мәсәлән, бу Мәккә бит инде, менә бу китап Мәккә ди, Кәгъбатуллаймы? Һәм менә 5 җирдән шундый нокта бар инде. Менә шулай әйләндереп алынган. Мәдинәдән киләләр, мәсәлән, бу якта Йеменнән, Сирия, Мисырдан, менә шулай 5 нокта. Шушы нокталарда без ният кылырга тиешбез, ихрам халәтенә күчәбез дип. Яләмләм, ансы Йемен җирлегенә, яләмләм, яләм, ләм, яләм, ләм. Йо-йо, бер ни проблема юк. Бер ни проблема юк. Бу танышу гына, моны белү сезгә ни. Бу так әзрәк кругозорны нитер өчен генә инде. 5 микат бар, Сирия җиренә, Мисыр, Яләмләм, Йемен иленнән инде. Ә Карну мәназил монысы инде шул Саудиядән Нәҗд ягыннан инде Таиф якларыннан килә торган. Менә кайбер менә кем хаҗга бара, күрерсез әле нигә. Таифка да алып баралар экскурсиягә инде. 60-70 километр шундый өстә тауда урнашкан ул. Шундый яшеллек, салкынча җир, бик матур җир инде. Анда таулар, табигать. Ә? Карну мәназил. Әйе. Анда Таифка экскурсиягә тоже алып менәләр инде хаҗиларны, гомрәгә. И шуннан инде ният кылып, тагын бер гомрә кылалар инде. Зәтел Ирк. Ирак җиреннән булса. Менә шушы микаттан без ихрам халәтенә күчәбез дип, шулай бит? Нинди халәт ул ихрам халәте? Ихрам халәте менә шул ният кылабыз да, ләббәйк Аллаһумма умратан дип, пока язмый торыгыз. Ниятләр, шартлар аннары аерым әйбәтләп диктовать иттербез, чөнки ул ният кылулар, шартлары бик мөһим. Аерым сөйләшәбез. Шушы ниятне әйткәннән соң, ләббәйк Аллаһумма умратан дип, тәматтук бит инде башта гомрә кылабыз бит инде. Менә мондый гадәти тормышта эшләргә ярамаган эш безгә инде ярамаган халәткә күчә. Беренчесе, монысы иратларга кагыла. Иң башта иратларны алып китербез инде. Анда аерма ике җирдә генә инде. Гадәти кием кию безгә уже харам булып тора. Әгәр дә ләббәйк Аллаһумма умратан дип әйттек икән, ләббәйк Аллаһумма хаҗҗан дип ният кылдык икән шушы микаттан диек инде, все. Безгә инде тегелгән, чигелгән киемнәр, чалбарлар, эчке киемнәр инде киергә ярамый. Без инде шушы ике чүпрәкне, ягъни рида белән изарны киергә тиеш булабыз. Әгәр дә белә торып киябез икән инде, без гөнаһлы булабыз, безгә кәфарат кылырга кирәк. Кәфарат кылмыйча хаҗыбыз, гомрәбез дөрес булмый инде. Икенчесе инде Башка, башны капларга, башка киергә ярамый. Түбәтәйме, кепкамы, чалмамы, башны гомумән капларга ярамый. Икенчесе менә ир-атларга ихрам халәтендә баш капларга тыела. Кием генә түгел, шулай бит. Кепка булсынмы ул, эшләпә булсынмы, нәрсә генә булмасын. Зонтик ярыймы, башка әйбер, ансы шулай ук алачакбыз. Өченчесе Монысы инде хатын-кызларга кагыла инде. Ну, абыйлар да белеп тора тиеш. Абыйларга и так ярамый инде. Хатын-кызларга битен капларга ярамый, никаб киергә. Чөнки анда менә баргач күрерсез, хатын-кызлар битләрен каплап йөри, әмма ихрам халәтендә инде никаб киергә ярамый. Һәм перчатка киергә ярамый. Вот. Иратларга инде бу и так ярамый. Монда хатын-кызларга особенно, чөнки анда күрәсез, хатын-кызлар инде никаб киеп, битләрен каплап һәм перчаткалар киеп йөриләр инде. Кулларын күрсәтмәскә, битләрен күрсәтмәскә инде. Никаб, перчатка. Дүртенчесе чәч алдыру, кырыну, җоннарны йолку, менә бу бөтенесе катгый тыела. Белә торып, белә торып эшлисең икән, кәфәрәт кылырга кирәк була. Әгәр дә онытылып, кайбер кеше бит йолкып утыра, шулай бит, я керфеген йолкый, я кашын йолкый, була бит теге мишәйтә, я башка җирендәгесен. Онытылып эшләсә, кәфарат кирәкми. Ялгышып. Әмма белә торып инде эшли икән, бу вакытта инде кәфарат кылырга кирәк. Бишенчесе тырнак кисү ярамый. Кулда булсынмы, аякта булсынмы. Шулай ук тырнак кимерүләр, кайбер кешенең шундый начар гадәте бар, ич тырнак кимереп, тырнагын нитеп утыра теге. Матур айтып инде. Бу шулай ук тыела. Ягъни ихрам халәтенә күчәбез икән, гадәти тормышта ярый бит, шулай бит. Мондый вакытта киресенчә эшләргә кирәк. Мәсәлән, 40 көннән артык без тырнак кисмибез икән, кырынмыйбыз, чәчләрне кыскартмыйбыз икән, уже гөнаһка китә. Безнең динебездә шулай, мөселман кешесе атна саен юынып, атна саен чистарынып торырга тиеш, шулай бит. Һәм инде тырнакларын кисеп, теге чәчләрен матурайтып торырга тиеш. Һәм 40 көнгә хәтле, менә 40 көннән арта икән, 40 көннән уже узып китә икән, тырнак кисми анда, кырынмый, чәч алдырмый, теге уже гөнаһка китерергә мөмкин. Чөнки ул үзен теге чисталыкта, пөхтәлектә, матурлыкта сакларга тиеш. Алтынчысы парфюм куллану. Ягъни мисклар булсынмы анда, одеколон булсынмы, духи булсынмы, шундый хуш исле майлар куллану. Гомумән инде парфюмнар куллану ярамый. Һәм монда галимнәр кертәләр шулай ук теге ароматный сабыннар, ароматный зубной пасталарны шулай ук кертәләр инде. Вот. Шуңа күрә менә фирмадан тора инде, турга карый. Кайбер теге набор паломников бирәләр, анда иссез сабыннар бирәләр инде. Вот. Ә харам җирлегендә анда гадәттә иссез сабыннар була. Шуңа күрә гостиницаларда да хәзер иссез сабыннар бирәләр. Бу яктан уңайлы хәзер, алхамдулилла. Әмма онытылып юсагыз проблема түгел. Теге онытылып ялгыш исле сабын белән, онытылып теге ялгыш миск тиереп куйдың икән, онытылып тизрәк жуып бетерергә кирәк. Болай теге гөнаһ юк. Белә торып эшләргә ярамый. Җиденчесе бу инде безгә актуаль түгел, но әйткәнемчә без әйтергә ул охота инде. Аучылык. Чөнки элеккеге вакытта алар бит инде мәсәлән Мәдинәдән чыкканнар икән, ихрамга кереп инде элеккеге вакытта бит инде 440 километр 2-3 атна җәяү бара торган булганнар. Анда бит инде хәзер ши кафелар ниләр юк, алар бит инде нәрсәләр ашарга тиеш. Ә хаҗда нидә булмаганда алар нишләгәннәр? Аучылык белән шөгыльләнгәннәр. Шулай бит хайваннарны тотып. Әмма ихрам халәтендә аучылык тыела инде. Сигезенчесе җимак кылу, ягъни якынлык кылу. Бу шулай не актуально инде. Анда парлылар бара икән, ихрам халәтендә җимак кылу, ягъни якынлык кылу шулай ук гөнаһтан санала инде. Тугызынчысы фусук, ягъни гөнаһлы гамәлләр кылу. Ихрам халәтендә гайбәт сөйләү, кешенең әйберен урлау, золым кылу, золымлык кылу, кешене рәнҗетү бөтенесе тыелган. Һәм унынчы галимнәр инде аерым керткәннәр моны. Тугызга да кертеп булай, галимнәр керткәч, ул да булса талашу, бәхәсләшү, кеше белән сүз көрәштерү, сүз көрәштерү, акырышу. Монысы инде иң киң таралганы, шуңа күрә сакланыгыз. Вакыт җиттеме? Ага, все. Шун белән дәвам итербез. Яра, субханакаллах бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля астагфирука. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن